Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, олға таба койбір темалар турында. 11 комплекста яшәүчеләр ишек алдында торган хуҗасыз автомобильләргә зорлана. Әлеге проблеманы кем хәл итәргә тиеш һәм ни өчен хуҗалар үз транспортларын ташлаган? Түләүле машина кую урынын барыбер ябачаклар. 27-дә 14 йорты яшәүчеләре парковка өчен көрәшә. Шол ТВ телевидениесе үз тамашачыларын сөендерә. Бу юлы шәһәрдәшләрне нәрсә көтә? Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 32 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын 5 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 16 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 19964 очрагы теркәлде. Аларның 17088-е терелгән, 49-ы узган тәүлектә. Ваты һәм ташланган хуҗасыз машиналар. Берничә ел инде 11 комплекста яшәүчеләр ишек алдында торган автомобильләргә зарлана. Үз хуҗалары тарафыннан сүтелгән һәм онытылган машиналар парковка урыннарын били. Чаллылар күп тапкыр ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән, әмма берәү дә автомобильләрне алып китергә ашыкмый. Бу проблеманы кем хәл итәргә тиеш һәм ни өчен хуҗалар үз транспортларын ташлаган? Тулырак хәбәрчебез материалында. Жигули белән Лада 11-дә 12 йорты янында 3 елга якын торалар. Урын булайда аз дип зарлана җирле халык, өстәвенә алар куркыныч тудыра. Дети там калечиться могут. Они же там постоянно. Дети лазят, да? Да, о, день и ночь. Автомобиль хуҗалары шулай ук йортта яши һәм парковканы бушатырга ашыкмый. Бер машинаның хуҗасы берничә ел элек һәлак булган, туганнары машинаны сату белән шөгыльләнмәгән. С 3-го этажа мальчик, он утонул, погиб. Я не знаю, почему родители не сдадут на металлолом. А вторая машина, вот он старенький уже, этот человек. Когда-то он ездил на дачу на ней, а сейчас вот так. Без Жигули хуҗасын гына таба алдык. Шәһәрдәшләребез сүзләре буенча өлкән яшьтәге кеше сәламәтлек торышына бәйле рәвештә урамга чыкмый. Начал стартер проверить. Включается, нет, нормально, принес, положил в салон. Думаю, утром поставлю. Утром вышел, и стартера нету. И пошло. Потом ветровое стекло сняли, заднее стекло сняли, на дверях сняли. Я что могу сделать? Мне уже 90 год, я сидеть, что делать буду? Не могу. Машина хуҗаларын әлеге проблема борчымый, шуңа күрә бу мәсьәләне йортта яшәүче башка кешеләргә шишәргә туры килә. Алар ЖЭКка мөрәҗәгать иткәннәр, полициягә шалтыратканнар, әмма нәтиҗә юк. Тракчылар аңлатканча ташландык машиналар турында аларга билгеле, ләкин язма гариза калдыручы булмады диләр. Шуңа да карамастан идарәче компания вәкилләре мәгълүматны шәһәр хакимиятенә юллады. Нами направлено обращение в АПОП и администрацию Центрального района для того, чтобы были определены собственники данных транспортных средств с последующим утилизацией. В обязанность собственника входит убрать данное транспортное средство. Его можно утилизировать бесплатно, в том числе и сдать металлолом. Если это не будет сделано добровольно, то, скорее всего, это будет выполнено принудительно. Әгәр сезнең ишек алдыгызда ташландык машина булса, полициягә мөрәҗәгать итәргә дип аңлаттылар идарәче компания вәкилләре. Шулай ук халык контролена гариза калдырган яки машинаны хуҗасыз дип тану һәм утилләштерү өчен судка гариза язарга да була. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар. Түләүле машина кую урынын барыбер ябачаклар. Чыгарылышларыбызның берсендә без 27-дә 14 йорты ишек алдындагы парковка турында сөйләгән идек. Ул чакта аны бетерәчәкләр, ә бу территориядә бушлай машина урыннары барлыкка киләчәк дигән мәгълүмат бәйле булды. Вердә яшәүчеләрнең кайберләре әлегә идеяга каршы чыкты. Алар парковканы саклап калуларына өметләнгән иде. Әмма берничә көн элек комплекска махсус техника килде. 27-дә 14 йорты ишек алдында безнең ишек алды республика программасы кысаларында ремонт эшләре башланды. Тулырак хәбәрчебез материалында. Түләүле парковкада 47 машина урыны бар, аларның барысы да арендага алынган. Милекче айына 1000 сум тирәсе түли һәм үз машинасы өчен тынычлап яши. Парковка территориясында сакчылар эшли, бирдә тәртип саклана. Шуңа күрә чаллыларның үз машина урыннарыннан колак кагысылары килми. Түләүле парковка булмаган очракта автомобиль өчен кем җаваплы булыр һәм тәртип сакланырмы дип борчыла халык. Конечно, есть вопросы.
Это не значит, что мы против, так? Но есть вопросы. Значит, вопросы охраны, вопросы пожарной безопасности, вопросы экологии. Вот мы ежегодно за эту стоянку платили раньше 80 тысяч в год. Сейчас мы платим где-то 55 тысяч в год, так? Вот с этих взносов. Шолалар белән очрашуга Автозавод районы хакимияте башлыгы да килде. Ул ишегалдын яхшы якка үзгәрешләр көтә һәм шул исәптән бушлай парковкада булачак дип ышандырды. Ул киңәйтеләчәк һәм төзекләндереләчәк. Мы все заборы здесь уберем, почистим. Любой гражданин, житель данного дома может здесь зону заезда благоустроим. И 2 раза расширенная площадка даст возможность больше поставить машины туда, в эту зону. Жителями мы разговаривали, старшим по домам и председатель территориального самоуправления. Все принимается, и подрядчик сегодня готов приступить к этим работам. Как только мы здесь вот разборочной работой завершим, мы сразу приступаем уже к благоустройству данной территории. Безнең төшерү төркеме безнең Ишегалды республика программасы вәкилләренә дә әлеге проблемалы стоянкага бәйле сорауны җибәрде һәм безгә парковканың муниципаль бюджет хисабына бүленәчәге турында аңлаттылар. Республика программасына үзгәрешләр кертелми. Лилия Гатина, Валерий Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шолтова телекомпаниясы һәм Күңел радиосы кабат дусларын җыям. Сезне 17 апрель көне Тулпар сәүдә үзәге каршындагы мәйданда көтеп калабыз. Чарадан Өйләнәсов, Алсугөл, Хамит Мәткәримов, Лия Шамсина һәм Артур Маузер Сакс, шулай ук Азат Фазлыев һәм башкалар катнашачак. Чара көндезге сәгать 11-дә башлана. Бездән җырмың, уен көлке, сездән күтәренке кәеф. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына. Иртәгә Рамазан аеның 5-нче көне, 17 апрель көне сәхәр 1 сәгать 45 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 18 сәгать 40 минутта башлана. Әгәр авыру кеше ураза аркасында хәле начарланыр дип курка икән, аңа уразасын калдырырга рөхсәт ителә. Рамазан аенда озын сәфәргә чыгучыга да ураза тотмаска ярый. Бу очракта юл озынлыгы уртача 100 чакрым булырга тиеш. Әмма тотылмаган көннәр өчен каза уразасын тотарга кирәк була. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. С 19 по 25 апреля долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ Грин, 1-й этаж. Вы не думали, что столкнетесь с этим? Вы были готовы разгадать все тайны? Одна игра, 2 команды, незабываемая атмосфера, множество испытаний, невероятные приключения, одна победа. Успей забронировать. Звони 788 900.